Ирек Майданы газетасыннан Зәлия Сабирова мәкаләсе «Күп сөйләү гынах» сұрауларға Қазан Нуры мәшетті имам хатибы Алмаз Хазрат Мәхлисов жауап берә. Алмаз Хазрат, қиямет күнінде әдем балалары хатта ойламыш әйткен сөзләре ішіндә ғазапқа тартыла икән. Тілінің тағын нинди бәләләре белгілі. Аллаһы Тәгалә безгә әманәт итеп биргән тәннең күп файдасы бар, һәм аның һәр әгъзасы өчен җаваплыбыз. Колак, күз, баш, аяк, кул һәм башкалар арасында иң хәтәре тел. Ул адам баласын бәхетле дә, бәхетсез дә итәргә сәләтле. Җәһәннәмгә эләгү сәбәпләренең берсе тел. Ике юзак арасына бикләнеп куелса да, ул тик тормый. Лукман Хаким: сөйләне ул көмеш, дәшми тору алтын дигән. Тілні тыя білу зур бәхет, һәм кеше шул рәвешле үзен күп гынахтан саклый. Ялғанлау, ғайбәт, башкаларны рәнҗетү һәм башкалар һәммәсе дә тел гынахына керә. Кайчак ул гынахларны кылганны сизмибез дә, ғайбәтне сөйлибез дә онтабыз. Ә фәрештәләр барысын да язып бара. Кылынган харам гамәлләр берсе дә югалмый. Тілнең хәерле яклары бер дә юкмы әле? Әлбәттә бар. Мәсәлән, зикер әйтү, Коръан уку, кешеләрне туры юлга басарга өндәү, аларны начарлыктан тыйып калу һәр кайсы тел белән үтәлә. Тілне ничек тыярга? Шомасы кайда? Бәлки, дугасы да бардыр. Күп сөйләгән кеше хатаны да шактый ясый һәм бу гынах кылуга китерә. Гынахның күп булып җәһәннәмгә эләгүең ихтимал. Шуңа да авызны ачар алдыннан бу сүзне сөйләсәм файда булырмы аның өчен Аллаһы Тәгалә каршында җавап тотарга туры килмәсме дип уйларга кирәк. Фәрештәләр хәтта шаярып әйткән сүзне дә төрки һәм гамәл дәфтәрен тизрәк тула. Шуңа күрә онытмыйк, дөньяга да, ахирәткә дә файдалы китермәгән күп сүз сөйләү гынах. Мөхәммәт, кем дә кем миңа авызы арасындагы һәм ике аягы арасындагы җинес оксасын сакларга сүз бирсә, аңа җәннәт вәгъдә итәм дип белдерә. Уйламыйча әйтелгән сүз 70 елга җәһәннәмгә кертергә мөмкин диләр. Дөрестән дә шулаймы? Күпмегә икәнен белмим, әмма бик узакка җәһәннәмле итәчәк. Бигрәк тә күфер, мәсәлән, Аллаһка тингә каршы сүз әйтүдән сак булу мөһим. Андый вакытта тәүбә итергә онытмыйк. Берәрсенең хәерсез якларын белдек ди. Башкаларның күзен ашу өчен ул хакта сөйләсәк, шулай ук гайбәт хөкеменә керәме? Мин изге кеше, берни сөйләмим дип йөрү әле динле дигән сүз түгел. Кешенең исемен әйтмичә башкаларга гайбәт өчен сөйләсәк, ғайбәт хөкеменә кермей. Хакиқаттан ерак кешегә турысын әйтсәк дә хәерле. Кеше бузыклык күрсә, улы белән тыйсын, улы белән эшли алмаса, теле белән тыйсын, теле белән дә тыя алмаса, күңеле белән ризалашмасын. Күңел белән риза булмау иманның зәхифлегеннән диелә. Нәрсә генә әйтсәк тә, дөнья мәшәкате турында сөйләшкәндә, берәрсе турында ғайбәт сүз килеп кысыла. Моннан ничек тыйларга соң? Әйе шул, бу ғайбәт инде дип үзебезне аклый-аклый сөйлибез. Булай эшләргә ярамый, тыйылу зарар. Ғайбәт сүз йөрткәнбез икән, тәүбә әйтик. Кем турында сөйләгәнбез, шуннан гафу сорыйк. Коранда әйтелгәнчә, ғайбәт сөйләү ул үлгән кардәшенең итен ашауга тиң. Шундый бер кисса да бар. Галим янына берәү килә дә, шул кеше синең хакта ғайбәт сөйләде. Галим моңа патмос утырып, хөрмә җимеше бүләк итә. Ғайбәтемне сөйләп, игелекләреңне миңа бирдең, сиңа да бүләк ясыйм әле ди. Кем синең ғайбәтеңне сөйли, гынахларыңны үзенә ала. Ә үз әҗер савабын киресенчә сиңа бирә икән. Шуңа да үзен турында дөреслеккә туры килмәгән сүз ишетсәң, кайгырырга кирәкмәй, моның өчен савап языла. Бүгенге заманда ни кадәр генә яхшы булма, төрле сәбәп табып, көнләшеп, барыбер сөйлиләр. Көнчелек кебек кәлеп авырулар исә, Аллаһы Тәгалә биргәнгә риза булмаудан килеп чыга. Кемдер башкалар кебек эшли алмагач, гаеп итеп гайбәт тарата, үзен акларга омтыла. Хәзер заманасы шуңа корылды.
дүрісін әйтем, қатты мәшітлерді да ғайбәт көп. Физик іш башқарғанда әдем боласының юқбар сүзге вақытты қалмай. Орый, дола. Әйінде физик қызметтен ерағайдың мы? Ишта ешырақ отырып шәйштің мы? Ғайбәт кофыдында тәмлірі кейләне. Қатындарғана түгіл, ерлерді ғайбәт сата башлады. Сөз білен әрәнжіту ни дәрежеді қатар? Құл яразы түзелсе де, тіл яразы түзелмейділер. Юрамаған сөз әйтіп, бірерсінің юрегіне ғымырлық жарақат салырға мүмкінсін. Үш кішінің дұғасы пәрдәсіз қабыл бұла. Музафир, әрәнжітілген кіші, отананың баласына қылған дұғасы. Әгер бірерсін тіл білен әрәнжітсек, шында ол нәрседір әйтсе дұғасы қабыл бұла. Бигрәтте әтияни, оқыннар, туғаннарға қаты бәрілмәске керек. Башқаларыны қиырсытудан қорқабыз, әйоқыннарға ярамаған сөзлер әйтәбіз. Ауызының әр шақ, ұлшап ұшсағайды. Оқыды Зүлфира Синдикова.